Arıstolar. Sen menikini alasın hali. Benim ebi babalarım bir asırlar ötkenler bunu saklap kalığı için. Kazaklar karşı şu yolga bastı. Altın Urda Kazak devleti var. Şıngızkan Kazak bulgan gibi mi? Tatarda o sıfat yok. Bizim Tatarda miharpinitini analiz yapıyor. Bizim Tatar globalni kişiye ziyan salatırgan millet tükürken. O eybet sıfat. O Allah vergen bir izgi sıfat. Өзінің милләттәшіне зиян салса сала ол, мен пшивый этлектем, пшивый. Менә бит зияны сала ол. Талаша, сугыша, арасын үзәйме үз милләттәшенә. Ну шит милләткә карата, татар милләте глобальный эшәтилек эшләми. Видео пресса. Менә. Шуңа күрә без җиңеләбез хәзер. Бөтен дөнья табарыстымы белән яши. Тагын әйтәсе килә. Көз көне Ингушетияда, Чечняда булдым мин тоже. 98% Ингушетияда мужиклар мәчеткә җомгага килде. Полициялары, ОМОНнары бөтенесе килде. Кораллары белән җомгага укытлар шунда. Мәйтәм күпме процент? 98% бездә җирле халык. Аннары Чечняга киттек. Чечняга кергәндә блокпост тора. Бөтенесе бородатый гаишниклар, сакаллы, капкара гаишниклар, автомат. И Чечняда инде горвод зеленхоз эшләп йөри. Бездәге шикелле хатыннар инде. Горвод зеленхоз бер onlar хатын эшли, бөтенесе менә сезнең шикелле җаваптан. Алар шулай. Аракы юк бер җирдә. Алар китәчәк. Мин аракы эзләдем, әйтәм, я водка надо. Я пить хочу әйтәм. Сорыйм инде мин. Аракы юк бер җирдә. Аракта. Алар Советлар Союзы җимерелгәнне көтеп кенә тордылар. Алар дингә дә кайтты. Алар милләтчелекне алар беркайчан югалтмадылар. Ну, менә әзрәк кенә инде сират күперләре кичеп канга батып алдылар. Ну, аларга бу бик зур ни булды инде, травма да булды, тетрәнү дә булды, урук да булды дип әйтимме. Ну, алар китәчәк. Фәүзия апа, әминә нинди үзаңны ата-аналарда уяттыру өчен нинди инструментлар? Сеңнең тарихны файдаланырга кирәк. Дин дип сөйләгән кирми, халык динне аңламый, курка, мин тотмыйм бит ди. Тарихны аңлатырга синең әби бабаларың. Менә шушылай булды бит. Менә мин хәзер шукындыру темасына бик каты роман язым Гөләйзә дигән. Мин аны елый сөйләйм. Әле генә булган хәлләр. 19 гасыр башында булган хәлләр Чистай өязендә архив материаллары буенча. Синең әби бабаң чукынмас өчен, урыс булмас өчен үтергәннәр, төрмәләргә киткән, каторгаларга киткән. Сине бит әле алай мәҗбүриләмиләр. Ник син диндә тотмыйсың? Ник син телеңне дә санламыйсың? Ник син урыслар белән катнашыйтларга барасың? Может, син әби бабаңны үтергән кешеләрдер алар дип, менә рампалардан чыкмыйча гына мин һәр тарих сөйләйм. Мәктәпләрдә дә тарих сөйләйм. Мин елый сөйләйм. Ник кадерен белмисез, шушы безгә китереп бит Аллаһтан әманәт дим. Аннан дингә күчәм. Мәйтәм, милләт ул Аллаһтан әманәт. Милләтләрне беркем уйлап тапмаган, телләрне беркем уйлап тапмаган. Аллаһ Тәгалә хәтта пәйгамбәрләрне үз телләрендә җибәргән, дәгъват кылу өчен. Бу Аллаһтан әманәт мәйтәм. Без аны кыямәт көненә сакларга тиеш. Менә сәламәтлегебезне саклыйбыз. Без телебезне шулай дигәч кешеләр куркып битрәнеп китәләр. Миңа Тобольскида бер егет әйтте: "Что, Фәүзия апа, мин татарча белмәсәм җәннәткә кермим. Менә инде хәзер ди. Күрәсең, инде теге куркынычка бармый сорау." Мин аңа шул итеп мәйтәм, менә энем балакаем мәйтәм. Син әби бабаларың шушылай мәйтәм саклап калганнар. Син менә мәйтәм һәр муллалыкка укыйсың. Син авылларга барып бох дип сөйләсәң мәйтәм, сине куып чыгаралар. Бу бит Аллаһ биргән телең. Хәтта мәйтәм пәйгамбәрләр мәйтәм үз телләрендә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән бит хәзеренем. Мин сезне төрле кавемнәр ясадым дигән. Кавемнәр барлыкка китердем. Бер-берегез белән яхшылыкта ярышу өчен. Бер-берегезне Өйрәнсен өчен төрле. Ул безнең бөтенебезне бер телдә эшләр иде. Мин аны һәр сирен аңладым, балалар. Нәрсә өчен безгә төрле телләр? Ул менә шушы сирне саклау өчен икән. Менә мин татарча язганда мине беркем судка бирмәй. Шушы ук әйбер бу. Шул ук әйбер русча чыга, миңа уалым шашалар. Шул ук әйбер ул. Әйтәм, татарча язсам, мин сирне саклыйм икән. Милләт ичендә мин сирне саклыйм. Мин шуңа күрә тукталым әйтәм, мин татарча язып кына шушы әйберләрне аңлатып. Как русча язып аңлатам, миңа сразу уголовный шашалар. Шушы әйбер була ул. Татарча моны күрмиләр дә, аңламыйлар да, милләт аңлый, мин аларның аңлавы нигә кирәк? Квалификацияләр җитә. Әйе, менә халыкка тарихны аңлатырга кирәк. Дин белән бәйләп аңлатырга кирәк. Синең тарихың, синең милләтең бит ул. Синнән соралачак. Менә синнән соралачак. Идентификацияга Әйе. ясарга. Татар кадерен белми милләт булып яшәүнең. Менә минем танышлар бар, Америкада яшиләр инде, балалары инде үсеп килә. Һәм алар әйтәләр, без менә әле төшенә башладык ди. Балаларга юк
ну балалар үсеп килә бит инде Америкада. Һәм без дә аңлый башладык ди бала өчен ни кадәр үзенең кем икәнен белүе мөһим икәнлеген ди. Менә ди, ну бөтен кеше төрле дип әйтә һәм алар белән югалып калмас өчен, алар белән тотынып яшәр өчен ди, үзләрен башка кеше янында ниндидер өстенлекле, ниндидер менә төпле бер нигезле кеше үзенең бер особенный икәнлеген, ну гомумән югалып калмас өчен депрессиягә бирелмәсен өчен шундый бер әйбер кирәк икәнлеген аңладык ди. Һәр шундый әйбергә басым ясыйбыз дип әйтә инде. Һәм телне белү дә шундый кирәк. Менә Чечняда тоже күп кешедән сорадым инде. Мәктәпләрдә яшь малай белән самолеттан кайттым. Да, ничә минут? Беләм инде. Ничә минут Затлан беләм күпне ди. Мәктәп кайнырады. Ну, безнең мәктәптә өйрәттеләр ди. Даже мәктәптә. Мәктәптә аннан соң Чечняда күп кешедән сорадым. Мәктәп сездә ничек мәктәпләрдә? Безнең мәктәпләрдә ди элек ди ничәнче класстан өйрәтәләр иде. Хәзер ди 1нче класстан өйрәтәләр безгә. Гарәп телен, дин, ну, Коръәнне өйрәтәләр безгә. Менә основной ни упор шуңа бирелә икән. Алар китәчәк. Однозначно, әйе. Гарәп телен өйрәнелер бөтенсе. Ну, динни ничек тоталар, анда суфизммы, Дагестанда мәсәлән бик куркыныч суфизм, в каком смысле куркыныч? Алар менә кайберләр ырым-шарым мистикага якын. Ул тоже дин түгел. Ул тоже дин түгел. Мистика ул дин түгел. Уйнарга ярамый. Дин ул бик җитди һәм бик гади. Аны катлауландырырга да ярамый. Уйнарга да ярамый дин белән. Ирләшә. Яхшы диделәр алар. Безнеке яхшы, безнеке дөрес. Ну, бригада алар безнең яхшы диделәр. Bizim Tatar'ın mübayim bulgandır bayatları, unutulgan bir. Аларның даже без уна дилдә тотулары, җегетләре, җегетләр бар. Җегетләре как будто бер төрдә кабер. Әлегенә Рамзан Кадыров бүтән мәктәп шәһәрен инструкция биреп. Анда тоже бәрелеш булачак әле. Рамзан Кадыров һәм аңа каршылар аны яктылар белән. Әле пока Россиядән генә куркып торалар. Анда разбруклар булачак әле. Ул җегетләрдән бүтәнсе теге көрәшче, ни здоровье бүтәнсе. И энергия нитеп тора. Без алар арасына кермибез. Алар безгә үрнәк түгел, без аларга үрнәк түгел дигәндәй. Без Россиянең уртасында яшибез. Әйе. Без бит интеллектуал. Алар агрессив халык. Аларда корал, алар сразу коралга. Безнең ислам менә мин тоже анализ ясадым. Просвещенный ислам булган икән. Безнең мәгърифәтле ислам булган, китаплы ислам булган, мылтыклы ислам булмаган без. Шулай булмаса без 500 ел сакланып та кала алмасыйк. Китап белән сакланып калган милләт без, диме? Интеллект белән сакланып калган милләт без. Милләт буларак ничек сакланып калган? Тырышлык белән. Ул татарның тырышлыгына мин шаккатам. Мин бит дөнья буенча йөрим. Сахалинда да булдым, мин Дальний Востокта да булдым, мин бит яшим, бер ара яшим, китаплар язам. Салихатка барып җитте биме? Кая карама татар фирма ачаймы, казылыгын эшли, кибетен ача, аның тырышлыгы шул марҗага әйләнгәннәре генә харап була. Әйтәләрдә татарның тырышлыгы әле пока аны тотып тора. Тырыш, хәтта диндә булмаса да. Менә тырыш, аннан соң бик кызыксынучан, дөнья белән кызыксына. Дөнья кайсы якка бара, өйрәнә дөньяны. Искиткеч милләтне менә әйтеп бетермәслек милләт менә. Әле бәя бирелмәгән милләт. Аллаһтан милләт дим инде мин. Шушының халык кадерен белми. Без Аллаһтан килгән милләт. Без чувашта түгел, марида түгел, язычник. Мин аларны түбәнсез дип әйтмим. Чимишенде. Biz yaşadı Bogayavlenskiy Kirill Игоревич. Şimdi malayında sarıkna ya Tatarin de. Ну, и шундый тезрик я Tatarin. Кайда? Ну, стройкадашlar. Bogayavlenskiy Kirill Игоревич. İsmi. Ya Tatarin de. Крашындыр. Kreşin түгел, я Tatarin de. Я мусульманин Tatarin de. Тарихны кылгандыр да белгәндер Конечно. Татар булырга Гумилев әйткән, Лев Гумилев әйткән, каждый второй русский, потомок крещенных татар дигән. Моны Гумилев әйткән. Каждый второй русский, потомок крещенных татар. Чөнки менә гел шушылай кыйпылсык күчә барганбыз. Хәзер күчү катнашниклар белән оптым 50%-ка бара җәмәгать. Менә аларны куябыз. Менә ул катнашникахның тоже карасаң ачып, аның күбесе татарга, мусульманга китә, берсе нигә китә, христианга китә. Ну, мусульманга киткәне миңа тел кирәк түгел ди, яди религия буду держать. Хәт шулай булса инде, о бары телгә килмәйме? Ул бит урыс, мин әйтәм, сез марҗа кызларына, ислам диненә килгән марҗа кызларына калфак киертергә тырышмагыз мәйтәм. Ул безнең өчен генә калфаклар, ниләр теге безнең әле генә милли кием дигән ни булды? Милли киемле ханым дигән.
Янда инде кайберләре чыга, бөтенесенә калфак, бөтенесенә камзул. Мәйтәм, ислам диненә килгән рус кызлары бар. Аннан мәйтәм, шәһәр кызлары бар, русский язышын. Ничек алар калфак киертәсең? Мәйтәм, шушылай йөрүләре дә әйбәт. Әхлак итеп теге ыштансыз гына йөрмәсеннәр, зина кылып. Аннан мәйтәм, кирәк булса үзе килер, эзләнер, нитер дигәндәй. Менә шул тарихны файдаланырга сеңдем. Ислам дине бик матур гына иттереп файдаланырга. Мин үзем шулай эшлим. Мин үзем мәсьәлә очрашуларда бүгенге тормыштан башлыйм, тарихтан да башламыйм. Менә бүгенге сәясәттән башлыйм. Менә хәлегез шулай, ул юк, бу юк, бу юк. Сәбәбен әкренләп күчәм, менә шушындый тарихка күчәм, менә шушындый без мондый булмаганбыз, шушындый ханга. Ни өчен шушылай? Менә диннән киткән өчен, милләткә хыянәт иткән өчен, менә шушылай Аллаһ Тәгалә безгә шушындый ни биргән. Әйе, Аллаһ Тәгалә безне яратып, безгә зур дәүләтләр дә биргән. Безнең бит әллә ничә дәүләт булган име, җирләр име, Тынак янынан Кафтауларына хәтле татар җирләре элита бит инде без. Аллаһ Тәгалә мәтен биргән дә, алган да, ну бетермәгән безне. Мог бы бетерергә дә. Сынаулар? Все, бу мәйдан сынау. Менә бу сынауны ничек чыгабыз? Кеше булып чыгарга кирәк. Һәр татарның күзәнәгендә утыра, менә мин әйткән әйберләр. Мәкалдә бар. Һәр татарның йөрәгендә йөгәнләнгән ат ята дигән. Ул йөгәнне бәйләп кенә куелган. Ул ат ята диелгән. Ул ат менә торып чабырга вакытын көтә. Аны уятырга кирәк. Мин мәктәпләрдә шуны сөйләм. Ир балаларның күзләренә яшь килеп утыра. Васиятемә әйтәм, менә татар кызларына өйләнегез, телне саклагыз, динне саклагыз. Дәүләте булыр балалар. Милләт исән калса дәүләт булыр. Милләт юк икән кемдә дәүләт аласың? Ondan sonra Recep abi, ne bizim kardeşler var mı? Meşkeciğimiz bir şu vakit namazda Tatar mağalar, no, bu Tatarski ne знаем da. Kamil. Нишләтәсең инде андыйлар да бар, әйе. No, bilmiyor. Менә хәзер табырга кирәк. Петров ма, Тихонов ма әлисеме теге. Бик шундый миңа ошады дәресләре. Юк, ул интернетта бар. 7-8 сәгать Ну, татар телен өйрәнеп. я не буду изучать татарский, все дый. Розепа, сез гармония программасында эшкәнегез юкмы? Ижевскида мәчет каршында тулканлы татар мәктәбе укытып яталар ди. Әйе, менә сөйләде бер көнне мөфтиләре. Әйе. Барып кайтканым юк, Бу турыда сүз өйрәнеп. Конгресста менә Рөстәмнәр сүз күтәрә башлаганнар да башларына суып куйганнар. Конгресс башта бик сәер юлда булды. Сыраз әйттеләр, дин аерым, без аерым дип. Хәтта яулыклы кызларга сүз бирмәскә, яулыклы хатыннарга. В том числе мин дә шушы нигә эләктем. Аннан күрә башладылар, что диннән башка булмый. Акылфаклар төсегән булдылар, име динсез генә бәлеш пешереп, шабата үреп йөри торган. Аннан күрделәр, что динсез булмый. Татарның битендә ул аерып булмый икәне һәм җаны. Хәзер дингә алай каршылык юк, Шәйх Разиев та алай каршы әйтми, бөтен мәчетләрдә намаз укып йөри. Беренче булып үзе кирип Шәйх Разиев булсын ки бит хөкүмәт кешесе, үрнәк күрсәтә, Миннеханов үзе дә барып укый. Булар әзерләнә Шәйх Разиевларның менә метеор кебек Россия буенча йөри. Миннехановларның мәчеткә төшерүе динне. Мин иремә әйттем, әйтәм, булар милли республиканың бетүенә әзерләнәләр. Димәк, Татарстан бетәячәк, милли республикалар бетәячәк. Хәзер калачак милли автономиялар гына, һәм татар теле мәчетләрдә генә калачак, сәхнәләрдә генә калачак, мәктәпләрдә бетәчәк. Булар шуңа әзерләнә дидем. Булар безне дә шуңа әзерләй дидем. Халыкка әйтмиләр. Мин 2 ел элек шәшерәп чыктым. Ник халыкка дөресен әйтмисез? Әзерләнә торырлары. Ник без бетәбез, республика бетәчәк, тел бетәчәк дип ник әйтмисез? Дип әйтмиләр. Biz әйтсәк, безгә угылуны шашалар. Мин инде һәр актрет кисем, мин җәйләрне ачтым хәзер. Уже тирәкләшә, Шуңлым аларны эшкәрткәннәрдер дип төзәп, аларга психологический алым кулланганнардыр дип Юк, алар рус теле, әгәр без кычкырмасак, алар рус теле белән дә яши алалар. Милләтнең бер өлеше рус теле белән дә менә дигән итеп яши. Тамагы туганың, аңа кирәкми татар теле. Менә әгәр халык үзе аңламаса, ул бит татар теле син әтигәнең телегенә ул бит милләт теле. Милләт теле. Халык үзе аңлап, үзе сакларга басмаса, без бер әйбер эшләй алмыйбыз. Динне үзе аңлап, үзе, дин аерымрак җәмәгать. Әле милли мәсьәләне коллективны күтәрергә була. Дин ул индивидуальны. Көтү белән дингә килеп тә булмый, китеп тә булмый. Без әйтәген алабыз. Ну, үлгәндә барысы да дуга теле инде. Бөтенесенә мөселманча җирләнәсе киләме? Ансы да яхшы әле, Фирдәүс ханым. Ансы да яхшы. Мин беркемне ачуламыйм хәзер. Намаз укымаган кешендә ачуламыйм. Яулык беркәнмәгән кешендә, бүген беркәнмәгән иртәгә беркәндермәйдем. Һәр тарих татарның менә 99% татарның күңелендә иман бар. Ул Аллаһның беренче ла илаһа илlallah кашана дигән сүз. Гамәли генә юк. Аны ничек башына сугып фәлән дигән дип торасың? Килер, әкренәп. Кыйнап китереп булмый дингә.
кыйнап җибәрергә була. Һаман шуқып торсаң аны син тегеләй, яулыгың булай, ниң булай, муйның күренә фәлән дигән китә дә бара. Миңа инде башкалар бер сүз әйтми дип. Милләт белән, хикмәт белән эшләгез диелгән бит инде. Бик сак булырга кирәк халык белән. Ну кайбер менә динчеләрне мин тоже шул хәтле менә интернетта мин талады, Азатлыкта бер Габдулла дигән кеше. Миңа кличка бирде. Шәрә милләтче дигән. Голый националист дип миңа исем бирде, бер мөселман. Ул Коръәннәр белән генә, аятлар белән генә мине бәрә. Бөтен интеллигенция карап тора, Азатлыкны бит интеллигенция укыймы? Мин милләт дип әйтсәм дә, ник син дин дип әйтмисең ди. Ник мин дин дип әйтәм, дин дип әйткән бөтен малайларны җыеп алдылар бит инде төрмәләрдә утыралар. Аларның башына киткән инде. Әйе. Сез аларга игътибар итмәгез. Юк, мин шундый Габдулласына Мин да башына ашыктан ашык киткән. язам Фәүзия Бәйрәмова дибиме? Ул Габдулла, әллә Мактулла. Әй, мин аңа аятлар белән җавап бирәм. Сез мәйтәм, Өрәкләр булалар. сез мөселман кешесенең йөзен йортасыз мәйтәм. Biz yazgaлаган Ул вакытта мине талатты. Әйдә, очрашырга менә күп тапкыр телефоннарны Мин Азатлыктан чыктым ничә тапкыр. Мин Азатлыктан чыгам мәйтәм. Тролли. Әйе, ул минем каным ичте. тролли Олар зарплатага язып утыралар, понимаете? Ник мине талыйсың ул? Ник мине Зарплатага талый? язып Чөнки сез утыралар. инкеш Шәрә милләтче ди, шәрә. Ник син Алла дип әйтмисең ди, Коръән белән битемә китереп бәрә менә аят белән ниме? Йыгылып китәсең син, оның җәһәннәмдә ди инде. Соң Аллаһ Тәгалә үзе безне төрле итеп яраткан. Әйе. Бөтенебез бер төрле булсак кызык булыр идеме инде. Мин әйтәм, Чәчәкләр дә без төрле, шушындый кешеләр дә шартларда мәйтәм, без Россиядә Җәнлекләр дә яшибез. төрле. Һәр сүзебезне карап торалар мәйтәм. Мин халыкны удар астына куя алмыйм. Баррикадаларга чакыра алмыйм, үтерергә куя алмыйм. Һәр кем үзенең нәселе турында уйлый. Мин һәр татарны жәллим мәйтәм, һәр татарны яшәтәсем килә мәйтәм. Син татар Ул татар. файдасыз. Алар икесе дә или больной, или тролльлар. Алар икесе Ул аларга пока да юкка әрәм чыкты әле. дәйтмәгез. Ул пока мин аңа белән озак Ниләргә көрәштем. язып? Тагы бер әйбер сорыйм әле. Вакытыгызны гына Без әрәм бит инде хатын-кызлар бик эмоциональ кешеләр име. Көрәшә башлыйбыз да янабыз, көрәшә башлыйбыз да янабыз. Сез каян табасыз ул кешене? Сез бит инде гомер буе көрәшәсез. Беренчедән Аллаһ Тәгалә шушы юлга чыгарганына рәхмәт әйтәм. Мин әгәр Аллаһ Тәгалә бу юлга чыгармаса, әллә качан янып бетә идем. Чөнки мин түбәдән, морзадан төшеп тәрәзәдән чыга торган кеше идем. Кырып бетереп, аларны да кыра идем, үземне дә кыра идем, сүз белән турында сүз бара инде. Әллә качан төрмәләрдә я кабердә ята идем. Сезнең иман көчегез Әйе, өстенрәк Аллаһ инде Тәгалә, алардан. әйе, мине бер яктан мин бер катлы, мин кешеләргә ышанам, мин кешеләрне яратам, ихлас, ул да яхшы сыйфат. Икенчедән мин куркуны белмим. Чөнки мин дөрестлек өчен көрәшәм икән, тем более кеше өчен. Кеше өчен көрәшкәндә, кешенең гаделлеге өчен курку дигән әйбер булмый. Мин бит милләтнең гаделлеге өчен көрәшәм, үзем өчен түгел, үземә бер әйбер сор. Ачлыкта да мин үләргә дә риза идем, чөнки мин халык өчен чыгып яттым. Миндә андый нәрсә бөтенләй булмады, үләсең бит дигән. Аннан соң икенчедән мин тарихчы булгач, тарихны бик яхшы беләм. Менә ул шукындырулар турында томнарны укыганда мин акырып еладым. Екатеринбург архивыннан утта яндырылган татар хатынының нин алып кайттым мин документларын. Старославянскийда язылган 1738 елны 60 яшьлек бер татар хатын көчләп шукындыралар, ирен үтерәләр, үзен шукындыралар шу Урал якларында. Бу 3 тапкыр кача, моны урыска кияүгә бирәләр. 60 яшьлек хатын бит инде мөселман. 3 тапкыр кача бу хәзер. Өченчесендә моны яндырып үтерәләр, чөнки бер ай йөргән була мөселманнар арасында. Ул вакыттагы закон буенча ул уже поганыйга санала, пычранган. Аны яндырып үтереп кенә чистартырга була. Һәм Екатеринбург уртасында яндырып үтерәләр. Шуның документларын алып кайттым мин, утта яндырылган татар хатыны. Мин шушыларны белгәч, татар хатыны аның бер сүзе җитә иде ул хатынның. Да, мин ялгыштым, мин урыс белән торырга да риза, мин шукынырга да риза, менә 10 бармагым белән үтермәгез генә. Юк, бу итмим. Гөләйзә дигән роман яздым. Гөләйзә 3 баласы бар. Хатын турында. Юк, анда киттем мин ул эпизодны. Кирде ул. Гөләйзә, прототипы Зөләйханың прототипы Гөләйзә. Исхакның прототипын таптым мин. Күрше авылда гына булып чыкты. Шуның документлары сакланган архивта. Зөләйханың бер документы да юк. Ул вымышленный шушы Гөләйзә булып чыкты. Шушы Гөләйзә тоже 1838 елны биләр күбе белеп ала. Бу чиркәү көнәгәләрендә Пелагея дип язылган. Гөләйзә мөселманга кияүгә чыккан, 2 бала тапкан, балаларын шукындырылмаган. Биләр күбе Казанга яза консисторияга чиркәү судына нишләргә аерып алырга иреннән шукындырырга, төрмәгә ябырга, балаларын шукындырырга 7 ел суд итәләр бу хатынны. Авылдан йөреп, Кыршынталысы дигән, Чирүле Шынталысы дигән авылдан йөреп, Чистайга 7 ел суд итәләр. 3нче баласын таба ул арада име. Роман булгачында күп инде документлардан гына тормый бит инде бу. Шуннан Гөләйзәгә әйтәләр, ярар, иреңнән айыралар, балаларыңны шукындыралар, бар балаларыңны шукына. Шукын.
bu bir генә җөмлә әйтә. Мин Аллаһы Тәгалә каршында нәрсә дип җавап бирмим? Как я буду отвечать перед Всевышним? Мин бары үләм, иртәме соңмы әле ул вакытта 30 ничә генә яшь була. Аллаһ Тәгалә каршына барбыр барабыз, мин нәрсә дип әйтермен? Хәзер мен чукынып, минем балаларым да христиан булачак, мин балаларым дугашылар калмаячак. Кыскасы бу хатын җомга көнне моны алырга киләләр. Шахт дигән Биксәйр фамилия документларда алырга киләләр, уже конвойлар белән авылларына җомга көн сәҗдәдә үлә бу. Шахт шулай итә, без килгәндә ул үлгән иде сәҗдәдә. Үлгәнчә моның урынын күрсәтә Аллаһ Тәгалә төшләрендә. Моны хәзер мөселман зиратына күмәләр. Мөселман зиратына күмәргә ярамый, чөнки Пелагия бит. Моны казып алырга дип төшәләр, бу кабердә юк, диспесе генә калган. Кабердә юк, чөнки Аллаһ Тәгалә моны буларның казып аласын белеп, үзенең туган авылына күчерә, бәләкәй баласы күреп кала. Әйе. Документальный китап. Искиткеч тәсирле мин укыдым. Гөләйзән укыдыгызмы? Гөләйзән укыдым. Онордан алдагыларны кырыксыз. Онда безнең Сез Гөләйзән укырга тиеш. Укыдым. Өзеп укыдым әйтәм. Китабын журналдамы? Журналда Журналда кыскартылды. Журнал варианты 3 номерда чыкты. Тридцать Менә шиш. шушы Гөләйзән укыгач, бөтен кеше тәүбә итеп, Раббым мине кичер. Минем бит милләтем ничек казаплар күргән, утларда яндырганнар, суларга батырганнар. Анда бөтенесен яздым мин. Бөтенесен күрсәттем. Сәҗдәләрдә үлгәннәр, Ну китап булып чыккан ичне. чыкты, уже битеп бара. Коясың сатуда. Сатуда шул Казанда Фәниядә бар. Хуҗахмәттәме? Әйе. Чаллыда Тургай кибетендә бар. Сорап Фәниядә бар. Юк, бергәнебез юк, алган. Өзеп башларын тия безнең районга кил библиотекада. Мин бит Лашманга барып Каясыз Хакиның туган эзләп табып Талгат аби турында мәкалә язып чыгардым. Талгат аби Исхаков дигән бер кеше яши, Каясыз Хакиның тора йортны. Аның атасын Хади Атласилар белән бергә атып үтергәннәр 38нче елда. Бу 6 айлык бала булып калган. Шул кешеләр исән. Атасы мулла булган өчен атып үтергәннәр 38нче елда. Малайы мулла хәзер. Күрәсезме, милләт ничек әйтеп бетергәнсез милләтне җәмәгать. Менә әйтәм бит, менә кулда гына йөртерлек милләт. Милләт шушы кадерен белми. Ишә итә, әллә кемнәр белән итә. Ирем дә әйтә, тукта инде, йөрмә инде. Не стоит бу милләт йөрергә дип, минем ирем инде. Мәйтәм, син аның узганнарын белмисең, син аның узганнарын белсәң, мәйтәм, кычкырып елар инде, мәйтәм, кычаклап елар инде. Мин дә шулай әйттем, мәйтәм, мин бу милләтнең тарихын белгәч, үлгәнче шушы милләткә мәйтәм, дуга кылаячакмын. Безнең балаларга тарихны өйрәнергә бирмиләр дә бит Фәүзия. Анда дәрес өйгә биреп җибәрә, эшкә кадәр укыталар, аны тәүхидлек эшләр биреп җибәрәләр. Алар китап укырга вакытлары Юк, бала белән баланы итү өчен менә шушында бер-ике чыгышта җитә. Ана үзе эзләп таба башлый. Менә мин 2нче гимназиягә җыйдылар. Миңа шул авыр тема бирделәр. Минем улым тамамлады Шаллада 2нче гимназияны. Мин бер җыелышта әйттем, мәктәп директорлары, минем улым тамамлады, мәйтәм, татар гимназиясын Кипрдан кайткач, мәйтәм, инглиз телендә укыган баланы бер класс төшереп татар гимназиясына бирдем. 15 ел мине чакырганыгыз юк, мәйтәм. Минем улым, мәйтәм, 6-7 төрле тел белә. Ана китабын, мәйтәм, татарчадан русчага, мәйтәм, Айтматовның институтында улым тәрҗемә итте. Ул сезнең дә заслугыгыз, мәйтәм. Аны сез укыттыгыз. Мине бер тапкыр очрашуга чакырмадыгыз. Буларга шу хәл уят булды. 15 ел, мәйтәм, мин 15 тапкыр Сибирне урадым уже. Сез мине бер. Шуннан булар мине чакырдылар. Шундый авыр тема бирделәр. Конференция темасы фәнни. Тема булай, тарихы шалтыратып, Фәүзия апа, менә мондый тема сезгә ди. Өлкән классларны гына җыябыз ди. 1552 елның Казан ханлыгы җимерелгәндә татар халкы нәрсәләрне югалтты. Һәм ничек исән калды шушыларны Менә югалткач. шушы теманы безнең районда да үткәрәсе. Шундый авыр тема, мин төне буе әзерләндем. Минем хәтта 1000 еллыкта мин пирамидада чыгыш ясадым. Юксайдашны инде Шәймиевлар утырган, президентлар утырган. Минем анда да булай борчылганым юк иде, теманы ничек ачырмын дип. Мин теманы ачтым. Шундый әзерләнеп бардым. Елы-елы сөйләдем балаларга шушы әйберне. Малайлар тетрәнеп кайтып киттеләр. Менә ул бала инде бер качан онытмый. Менә мин сезгә һәр бер яһуди хатыны турында сөйләйм. Бер хикәя укыдым мин. Бер еврей хатыны сеңнем тыңлады. Бер еврей хатыны хәзер баласына Холокост турында сөйли икән. Холокост. Менә ничек итеп тиреләрен салдырдылар, ничек итеп концлагерларда яптылар. Сөйли, йоклар алдыннан баласына, малаена сөйли. Малай ыжлап та бирмей. Ята да йоклый. Ана бер ай сөйли, бер ел сөйли, бер заман малайы акырып, жылап, уянып китә. Ана әйтә, нәрсә булды ди. Менә мин ди төшемдә күрдем ди, ничек итеп безнең тиреләребезне салдыралар, ничек итеп безне кадакларга кадаклыйлар.
Анасы әйтә, менә мин хәзер тынычлап үлә алам. Менә син хәзер еврей ди. Мин сиңа сиңдерә алдым милләтемнең фаҗигасын ди. Мин сиңа 1 ел буе сөйләдем, син йокладың ди. Мин сине уята алмадым. Менә син хәзер төшеңә бу хикәя, русча чыккан хикәя бу. Мин мәдәни җомгага бер мәкаләме ахырына моны язган, инде чыгармадылар. Ну, минем китапта чыгып килә бу кисса. Менә хәзер син уяндың ди. Хәзер мин уйлалам тынычлап. Менә хәзер син яһуди ди. Менә мин дә шушы метод белән барам хәзер. Менә хәзер син татар дип әйтергә, менә хәзер син мөселман дип Аллаһ әйтер. Миңа хотя бы шушы эшне эшләргә. Алар 5 yaşına kadar баланы бакчага да бирмей, үзләре тәрбиялиләр аларны. Әйе, менә шуларны сиңдерәләр. Минем, конечно, беркемгә карата да ненависть сиңдерәсем килми. Хәтта урыска карата да. Бүгенге урыс бәлки гаепле дә түгелдер, ул үзе дә мискин. Әмма ләкин бала тарихын белергә тиеш. Бала шушы тарихның, милләтнең кадерен белергә тиеш. Желательно үзенең милләттәше белән гаилә корып, аны үзенең баласына да тапшырырга тиеш. Диннең кадерен белергә тиеш. Һәм әгәр инде иң соңгы точкасы минем хыялымның үзенең дәүләтен яңадан торгызырга омтылырга тиеш. Чөнки үзенең дәүләтен юк икән, гел шушы хәл кабатланачак. Мин әйттем. Эй, сез инде мәктәп ачтырдык дип әйтәсез, мәчет ничек ачтырсалар шулай ябачаклар дидем. Нәкъ шушы көннәр килде. Үз дәүләтең юк икән дидем. Ничек ачтырсак шулай ябырбыз, яки алар урыс мәктәпләре булыр дидем. Менә йөрдек без өйдә нигә мәктәп гимназиялар ачтырып. Анда урысча укыту булачак, авылларда урысча булачак. Мәчетләр мәктәп әле белмим, мәктәп яңадан клубларга әйләнерме халык. Безнең арттырып әйтте бүген бер кеше сөйләде 10%. 10% түгел. Безнең 3% халык намаз укый анкета буенча. 3% татар 5 вакыт намаз укый. Всё. Намаз кылмагач, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне ала бит. Әлбәттә. Аллаһ Тәгалә дә карап тора. Нишләрләр икән? Менә Чечняда бәрәкәт бар. Әйе. Сизелеп тора сразу. Күрәсең, урамга чыксаң сразу сизелә. Как будто бүтән илгә килеп эләктең. Хотя бай яшәмиләр. Ну, бәрәкәт сизелеп тора. Аларны аннары нидә берләштерде? Менә бу сугышта берләштерде аларны. Алар ничектер берләшеп киттеләр. Әйе, Алар берләштеләр. Аларны сугыш берләштерде. Ничектер берләштерделәр. Авыллык белән Bizim берләшеп Татарстанда куйдылар. sayın 700 milyar сум акча күчерә Мәскәүгә, ә Чечня шушы акчаларның шактыгына үзенә сурып тора. Әйе. Безнекеләр донор, тегеләр бай бирәхәтләнеп акча. Җәмәгать, Россиянең төп дошманы шушы татар инде. Ислам динендәге татар төп дошманы. Моны бер кая куеп булмый. Алар әле яшерделәр, дружба народов, тегесе bunсы. Хәзер инде ачыктан ачык теге дошман дип әйтмиләр. Ну, бетерү политикасы алып. Кемне генә бетерәләр? Дошманны гына бетерәләр. Бетерү политикасы бара. Халык шуны аңламый. Ну, менә бу телне бетерүнең Кызыксынмый böyle. Юк. Менә бу телне бетерүнең телне бетерүнең әзрәк инә белән төртеп алган кебек булды. Халыкка халык хурланды. Хурланды. Ничек инде бу ди? Әйе, һәр начарның бер яхшысы була ди. Халыкның милли горурлыгына барып тиде бу. Ничек инде ди? Мин ди заявление белән укытырга тиеш ди. Минем өстемнән язалар ди. Нигә әле мин ди авыл мәктәбендә дә ди урысча бирергә тиеш татарча укып. Халыкның әзрәк кенә инә белән күтенә төрттеләр. Халык әзрәк селкенеп куйды. Дальше нишләргә кирәген белми. Белмей, чөнки ул әзергә хәзергә яшәп килде. Әйе. Алар коммунистлар уйлыйлар иде, хәзер коммунистлар уйламыйлар. Менә мин бер авылда Алар өчен